Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, hadis derslerin devam etimiz. Hem İmam Nevevi'nin bu İzgiler Bakşası degan bek faydalı kitapta biz tübendagi bir hadiske kelib jetdik. Bu hadis Buxari ha Muslim jintindagilar sahih hadislerden. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi: Banu İsrail kavminde bulan kişini Allah subhanahu taala sınap qaramoqchi bo'ladi. Biz bilamiz, Qur'onda da ham hadislarda da mana shu turli qavmlar turida, shu Banu İsrail qavmi bo'lsinmi yoki boshqa xalqlar turida turli g'ibrat olirlik qissalar keladi. Yusuf surasining 11-oyatida da Allah subhanahu taala aytadi: Laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Shu qissalarda biz jibergan, biz ko'rsatgan, biz yozgan shu Qur'on oyatlarida fikrlovchilar uchun, o'ylanuvchilar uchun bek ko'p g'ibratlar yotadi. Ham shunday mana bu hadislarda da Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam so'ylagan, Qur'onda kelgan qissalarda da kishiga g'ibrat olir uchun, o'ylanir uchun, fikrlar uchun bek zo'r foydalar yotadi. Mana shu bir hadisni biz endi o'qirmiz bugun. Bu hadis uzun, shunga ko'ra biz uni arabchasini endi o'qib turmaymiz, to'g'ridan-to'g'ri endi tatarchasini o'qirmiz. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdi, Banu Isroil, Alloh taolada Banu Isroildan bo'lgan 3 kishini avurttu kishini sinab qaramoqchi bo'ladi. Birsi prokaza, ya'ni mahov, tatar tilida mahov deb yuritiladi, ruscha prokaza avurttu bo'ladi, tanning buzuluvi, tan bitini buzuladi, ya bek oq bo'ladi, shulay ya oq, anari qo'y bir o'rinlari bek qattiq qora bo'ladi, shunday qo'y birlarning boshqa turli tan buzilgan bo'ladi. Ham kishi shu tanini qarab, ondan chetlashga yarag'aya, shulay bit. Menga ko'chmasa yarar edi. Kishi bitini shundayroq azrakkina o'rta kishi ko'rsa, undan nechikdir jiranibroq qaraydi, shulay bit. Ko'zini sotib deganda. Ikkinchisi plash bo'ladi, shashsiz bo'ladi. Ham uchinchisi so'qir bo'ladi. Mana shu 3 tur kishini sinab qaramoqchi bo'ladi. Ham eng birinchi Alloh taolo endi farishtani jibara kishi suratida. Biz bilamiz endi Alloh taolo tilasa, amr etsada farishta kishi suratida kira oladi. Biz endi bilamiz bu zo'r hadis bizdan hali olashaqmiz inshaalloh. Jibril hadisi andada bit u kishi suratida keladi. Farishtalar kishi suratida keladi, kishilarni sinab qarar uchun. Biz ana hadislarda endi ko'ramiz. Bu hadisda da ko'ramiz. Alloh subhanahu va taolo mana farishta jibara kishi suratida. Eng birinchi keladi shu tani buzilgan kishiga. Farishta keladi. Ayta, "Sendi butun narsaga qaraganda da ko'proq narsa tilaysan" deydi. Shu kishi ayta, "Menga yaxshi tus, yaxshi teri bersang edi" deydi. Ya'ni g'adatiy kishilarda bo'lgan shu qavmda degan shu xalqda bo'lgan tusni, chunki butun xalqlar bor, qora tanli, sarroq tanli, oq tanli. Shu xalqda bo'lgan endi g'adatiy yaxshi tus, yaxshi teri bersang edi. Ham ikkinchi suri bulargina da tugul, yaxshi tus, yaxshi teri, ham tag'ali suri, narsa suri, mendan kishilar mendan qo'shatirgan, meni suymay turgan narsadan da orindirsang edi deydi. Shuni tilim deydi. Aytdik bit endi kishi avurta ekan, avurtu kishiga begirakda shuni tani buzuq kishidan ul shitlasha, uning bilan aralashasizlar kelmay, uning bilan do'st bo'lmaylar, shulay bit qo'rqalar, anga ko'chirga mumkin deb kishi bundan shitlasha turgan bo'ladi. Kishi bundan qo'rqat turgan bo'ladi. Ham suri narsa deydi, mana shu kishi kirisincha meni yaratsin, mening bilan aralashsin, mana shu shirni da, shu narsani da mendan shitlashtirsang edi deydi. Ham farishta, Alloh taolo endi farishta o'zigina bir narsa bildira olmaydi, illa demagar Alloh taolo anga endi shunday amr bersa, shunday salat bersa degan. Ham farishta Alloh taolo amri bilan nishli, qo'li bilan bu kishini sipira. Yani teninden degende terisinden
сыпыра. Һәм ул кеше гадәти сәламәтләнә диек, дәвалана, шушы сораган әйберне бирә. Шушы чире аннан китә, яхшы тиредә яхшы төскә кайта. Һәм әле фәрештә моның белән генә шикләнми тагы сорый. Ә сиңа ди менә байлыктан, мал-мөлкәттән сиңа иң сөйгәне, иң хәерлесе нәрсә ди? Кайсысы телисең син ди? Бу кеше инде сорый, дияләр ди. Дия булса яхшы булыр иде. Һәм шушы фәрештә аңа нишләй? Менә сиңа ди буаз дия бирә. Һәм дуа кылып китә. Аллаһы Тәгалә шушы дияңдә бәрәкәтле булсын инде. Шушы дия сәбәпле Аллаһы Тәгалә бәрәкәт ишекләрен ачсын инде. Аннан соң фәрештә килә икенче кешегә, пләш кешегә. Һәм әйтә: "Бөтен нәрсәдән нәрсә телисең син ди? Нәрсә синең өчен шундый кадерле ди?" Һәм ул нәрсә ди: "Миңа яхшы, матур чәч бирсәң инде." Һәм шулай ук тәне авыру булган кеше кебек, кешеләр дә миннән качуына сәбәп булган нәрсәне миннән арындырсаң иде. Моннан да инде пләш булганга күрә кеше кача торган булган. Әйтәм бит, кеше авыртса кача. Ни өчен? Бу чир миңа да күчергә мөмкин дип, авырту кешегә бит инде үзен әзрәк өстенрәк куя бит инде ул чир. Як уйлый инде ул чирле кеше белән нәрсә эшләп булсын, ни файда булсын. Гадәттә кеше бит инде шундай, гел үзе өчен файда көтә ул. Әгәр ул кешедән берни файда алып булмаса, аннан шикләшә. Һәм моннан да инде шушы авырту сәбәпле инде шикләшә торган була. Һәм фәрештә моның шулай ук башын сыпыра, һәм нәрсә? Чәчле була. Чәч үсеп чыга. Һәм фәрештә сорый: "Менә байлык ягыннан, мал ягыннан менә нәрсә ошый сиңа?" ди. Сыер ди. Һәм фәрештә аңа инде буаз сыер бирә. Ягъни буаз сыерлы була. Һәм фәрештә инде сорый: "Шушы сыерыңны бәрәкәтле кылсаң инде, дуа кыл Аллаһ Тәгаләдән сорый." Карагыз, монда уйланырлык әйбер бар. Нәрсә? Сорагач, нәрсә кирәк дигәч, берсе яхшы төс, яхшы тире, матур төсле тире сорый шулай бит. Аннан соң сорый, дия сорый. Икенчесе инде шулай ук чәч сорый, кешеләр дә миннән ерагая торган нәрсәләрне алсаң иде, киресенчә миңа дус тату булсын иде. Һәм сыер сорый, сыер да бит кыйбатлы, зур, әле бигрәк тә ул вакытта, ул заманда шулай бит. Монда уйланырлы фикерләргә ризык бар диек. Әйтәләр бит әле. Монда уйланырга бер сәбәп бар дип. Монда да инде менә шушы бер сәбәп бар. Һәм карагыз, аннан соң шушы фәрештә килә кем янына? Сукыр кеше янына. Сукыр кеше янына килә дә: "Син бөтен нәрсәдән дә артыграк нәрсә телисең ди." Һәм карагыз, сукыр кешенең тыйнаклыгына. Бары тик бер нәрсә ди: "Күзләреңнең күрүен генә телим" ди. Һәм шушы кулы белән сыпрада Аллаһ Субхану Тәгалә инде шушы фәрештә аша күрү сәләтен бирә бу кешегә. Һәм соңыннан фәрештә тагын сорый: "Менә сиңа ди нинди мал ошый ди?" Һәм карагыз, тыйнаклыгын. Бер сарык булса җитә ди. Дия сорады тегесе, сыер сорады. Бу кичкенә генә бер сарык. Сарык бит арзан, шулай бит. Сыер дия торса да 100 меңнән артык. Мин буны кем белән әйтәм инде? Электә инде ул кыйбатлы. Бүген дә дия бит инде сыердан кыйбатрак. Сыер сарыктан кыйбатрак. Сарык инде иң арзанлы хайван. Бу вакытта да бу элекке заманнарда бит инде байлык саналган, шушы ризыгың булса, көтүең булса, ашарлык сарыгы сыер, бу байлык саналган. Бүген кичкендәге шикелле бит инде машиналар, телефоннар булмаган. Ул вакыттагы имидж дип, ул шушы хайваннар. Чөнки ул ризык ашый торган. Әле диядә йөреп тә булган.
Бу тыйнаклык белән инде нәрсә сарык кына сыраган. Һәм моңа да буаз сыер бирелгәни, буаз дия бирелгәни, моңа да инде буаз сарык бирелә. Һәм Аллаһ Тәгаләдән бәрәкәт сорый. Шушы Аллаһ Тәгалә шушы малында бәрәкәт бирсен иде. Һәм шушы күпмедер вакыттан соң чынлап торып Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә бәрәкәт бирә. Шушы 3 кешегә. Буларның диясе дә үрши, сыерлары да үрши, сарыклары да үрши. Шуңа күбәя, шуң зур бер көтүчелек дигән, көтү пәйда була. Бик күп. Бу күрсәтә бит инде дәрәҗә, байлык. Бер кем түгел, шулай бит авырту гына кешеләр, мискин, факир. Һәм Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә сәламәтлек тә бирә, уйлагыз. Кеше элек иң кадерле бер нәрсә сәламәтлек һәм байлыгы. Буның көндә безнең килеп тагын да 3нче бер стәлде иминлек. Шулай бит. Элек әле иминлекнең кадерен бик белмәйек, шушы сынаулар килгәнче. Уйлыйк сәламәт, теләгәндә дә бит телик нәрсә сәламәт бул, бай бул, сәламәт бул, бай бул. Һә уже тели башладык нәрсә имин көннәр килсен, иминлек булсын, тынычлык булсын. Чөнки без аңлый башладык. Сәламәтлек, байлык кына җитми икән әле, әгәр дә шушы сәламәтлек белән байлыкның шулай бит тәмен татый алмасаң, әгәр дә иминлек булмаса, күңелдә рәхәтлек булмаса, тынычлык булмаса, берсе дә кирәкми икән. Ә менә сәламәтлек, байлык һәм иминлек, тынычлык булса, инде бәхет дибез. Шулай бит. Кеше өчен бигрәк тә монда да чагыштырыла ике әйбер бик кадерле: сәламәтлек, байлык. Чөнки сәламәт түгел икән байлык кирәкми. Сәламәт буласың икән байлык булмаса, шулай ук авыр. Һәм булар бер кемнән күтәреләләр зур кешеләргә. Сәламәт тә булалар, байлык та була. Аллаһ Сүбхәнәһү Тәгалә үршен бирә. Һәм күпмедер вакыттан соң яңадан шушы кешеләр янына шушы фәрештә инде килә икенче сүрәттә. Иң беренче килә кем янына? Шушы тәне авырткан кешегә. Һәм үзе шикелле сүрәттә килә. Тәне бузылган, шундый шушы проказасы булган кебек, тәне авыру сыман килә шушы кеше янына. Мин факир кеше ди. Һәм малымнан мәхрүм калды ди. Ягъни мин мусафир ди. Малымны югалттым ди. Бүген минем ди Аллаһыдан башка һәм шуннан соң инде синнән ярдәм мөрәҗәгать итерлек кешем юк ди. Һәм карагыз, уйландырыр өчен, фикерләр өчен ничек итеп сорый? Миңа ди сәфәремне дәвам итер өчен дия бирсәң иде дими, туп-турыдан сорамый, дия бир әле дип. Ничек сорый? Карагыз. Элекеге халатын искә төшермәс микән, уйланмас микән дип, сиңа яхшы төс һәм яхшы тире һәм шушы мал бирүче зат белән, Аллаһ Тәгалә исеме белән ялварам, сорыйм ди. Миңа бер дия бир әле ди. Мин шул дия ярдәмендә сәфәремне дәвам иттерим ди. Бу кеше нәрсә дип җавап бирә? Карагыз. Карагыз һәм уйланыйк. Минем бурычларым күп ди. Хукукларым күп, бурычларым күп ди. Бездә бүген көндә намаз укытса дисә, минем бурышым күп, гаиләм каршында, әти-әнем каршында, башка кешеләр каршында, минем ди намаз укырга, сиңа ярдәм итәргә вакытым юк, бурычларым күп минем. Бу да шулай җавап бирә. Һәм фәрештә әйтә: мин сине беләм бит ди. Син бит махау авыру, ягъни шушы тире авырту белән авырган кешеем бит ди. Синнән кешеләр качалар ие түгелме? Кешеләр сине җирәнәләр ие түгелме? Һәм син бит фәкыйр идең бит ди. Аллаһ Тәгалә шушы байлыкны, малны биргән кеше түгелме соң син ди? Бу кеше нәрсә ди? Карагыз. Дөрестлектә ди, мин бу байлыкны ди бабаларымнан мирас итеп алдым ди. Ялган ди. Алдаламакчы була.
Бу минем бабайдан, бабайдан әтиеме, аннан соң миңа мирас итеп калган мал бу ди. Һәм фәрештә нәрсә ди? Әгәр дә син ди алдалаган булсаң ди, Аллаһ сине әүвәлге сүрәтеңә кайтарсын ди. Һәм икенче кеше янына килә. Пләш кеше янына. Шушы кабатлана. Һәм шулай ук сорый. Һәм шундый җавап бирә. Теге махау авырту белән чирләгән кеше кебек. Һәм шулай ди. Әгәр дә син ялганлаган булсаң ди, Аллаһ субхана ва тааля әүвәлге сүрәтеңә кайтарсын иде. Дуа кыла фәрештә. Һәм килә өченче кеше янына, суқыр кеше янына. Мин фәкыйр ди, мин бер мусафир ди, юлчы ди. Мин шушы сәфәр вакытында малымнан мәхрүм калдым ди. Бүген минем Аллаһдан башка һәм синнән һәм аннан соң Аллаһ Тәгалә баш. Кара, монда да ничек килә? Сумма ди, аннан соң дип килә. Аллаһтан һәм синнән дип килми. Араб телендә без әйтәбез хадис килә бит. Аллаһтан һәм синнән менә өмет итә торган, синнән ярдәм сорый торган кешем юк дип әйтергә ярамый. Аллаһ Тәгалә һәм аннан соң сәбәп ягыннан, сәбәп итеп алганда менә синнән сорый торган кеше юк дип монда да нитә, искәртеп әйтә. Аллаһтан аннан соң гына синнән дирә кирәк. Аннан соң гына соңыннан сәбәп ягыннан синнән сорый торган кеше юк ди. Мөрәҗәгать итәрлек беркемем дә юк ди. Синнән күзләреңне кайтарган Аллаһ Тәгалә белән, зат белән сорыйм ди. Миңа бер генә сарык бир ди. Дигәндә дия сорый, моннан сыер сорый, һәм моннан инде сарык сорый. Миңа ул җитәр иде, шушы сәфәремне дәвам итәргә ди. Һәм нәрсә ди суқыр кеше, карагыз. Ул бит иң тыйнагы шушы өчесе арасыннан да иң тыйнагы. Ул инде бары тик күз күрүен генә сорады. Әйтмәде, башка төрле таләпләр сорамады. Малны сораганда да иң әзен генә сорады, бер сарык кына ди. Һәм нәрсә? Мин дөрестән дә суқыр идем ди, таныды. Үзенең кем икәнен таныды. Һәм Аллаһ миңа күзләремне кайтарды диде, шөкер итте. Аллаһ биргән ниъмәтне танытып күрсәтте. Аллаһ кайтарды диде. Һәм нәрсә ди? Белә, байлык, муллык, бәрәкәтлек Аллаһтан. Моны бер кешем дә ала да алмый, бирә дә алмый. Һәм шуңа да нәрсә ди? Нәрсә теләсәң шуны алды, һәм нәрсә теләсәң шуны калдырды. Һәм бу фәрештә нәрсә ди? Аллаһ белән ант итәм ди. Аллаһ белән ант итәм ди, бу кеше бер нәрсә белән дә мине мәшәкатьләнмисен ди. Һәм фәрештә әйтә. Малыңны ди үзеңә калдыр ди. Үзеңә булсын ди. Бары тик Аллаһ субхана ва тааля сине сынады гына ди. Һәм синнән разый булды ди. Сиңа хәтлек сыналган ди ике кешедән ди, ачулы булды ди. Карагыз, нинди зур уйланырлык кыйсса ди. Шулай бит. Бухари һәм Муслим җыентыгында килә. Тыйнаклык һәм шөкерле булу, тану. Тегесе, икесе тәкъбирләнделәр, шулай бит, үзләренең кем икәнен оныттылар. Аларга бит килде берсе тиресе шундый авырту кеше, икенчесе пләш булып килде. Һәм өченчесе шушындый суқыр булып килде. Адәм баласы да менә бүген көндә шулай бит. Сәламәт булып, даваланып аякка баса икән, авырып яткан вакытта дугаларын кыла. Ятып утырып булса, намазга укырга өйрәнә, намаз укырга өйрәнә. Хәүрәтләрен каплый.
Булды бит, килеп сорыйлар, сөйлиләр. Кайбер ирләр хатыннарын сөйли, туганнарын сөйли, менә ди. Диагноз куйгач, ди, онкология манда, башка куркыныч, үлем шире. Йыгылалар ди сәҗдәгә, ялвара да сорыйлар ди, намазга басалар ди, гаврәтләрен каплап киенә башлыйлар ди. Һәм әлхәмдүлилләһ, дәвалана торгач, Аллаһ та хәлләрен җиңеләйтә ди. Йөри башлыйлар, шушы шир кими, яки яхшы гына операциялар ясалып чыгып, удачно гына чыга, Аллаһның рәхмәте белән шир калмый, эшли башлый ди. Үкси җылыйлар, намазны да калдыра ди, чишенеп тә ата ди. Һәм күрәбез бүгенге көндә дә, менә безгә Аллаһы Тәгалә кирәк шушы авырган чакта гына. Сәламәтләнеп йөгереп башласак, Аллаһ кырыя кала. Намазда кирәкми. Әллә инде куркыныч операциялардан соң, нинди генә сынаулардан соң аякка басып йөгери башлый икән, шушы кешегә намазда кирәкми, Аллаһ та кирәкми. Һәм киресенчә, кайбер фәкыйрь булганда кеше халәтенә күрә ярдәм итә башлый, шулай бит. Байып китсә инде, Аллаһны да фәкыйрьләрне оныта. Менә монда да күрдек. Тәкәбберләнде, сәламәтлек бирүчене дә оныттылар, байлык бирүчене оныттылар. Юк ди, Аллаһ бирмәде ди. Мине ди, мирас ди, бабамнан, әтиемнән калган мал бу ди. Инкар итте. Бүгенге көндә бездә бит аны генә бер эшче булып яшибез дә, ара-тирәгә карасак, бар бит шундыйлар. Бармы? Бар. Гади генә эшче булып йөри, сәүдәгә кирип китә анда, яки бер дусты бер компаниян булып чакыра, шулай бит. Эшли башлый, үсә. Үзенең башлангыч чорын оныта, кем икәнен. Мин булдырдым ди, мин таптым ди. Минләнә башлый. Һәм әйткәч, берәр мискин факир килә икән, зирәк кенә ярдәм итә алмасым, менә шундый авыррак хәлем, әҗәтем күп иде, әҗәтне каплыйсы бар. Монда бер эшем бар, шуны әзрәк кенә җиңеләйтәсе бар. Нишли башлый? Хукукларым күп ди. Минем үземнең бирәсе кешеләрем күп ди. Бирергә мөмкинчелеге бар, әмма нәрсә? Саранлана. Оныта, элек үзең шундый идең. Бәлки шушы сиңа килгән кеше ярдәм сорап, бәлки шулай ук сынала торган, сине Аллаһ та сыныйдыр. Аллаһ Тәгалә башта авыру бирә, аннары сәламәтлек бирә, сыныйдыр бәлки. Без бит киресенчә авырудан соң дәваландык икән, күбрәк намазга, дугага, Коръәнгә, изгелеккә ябышырга тиеш. Без Аллаһ та коткарды. Безнең киресенчә сәламәтләнгәч, киресенчә Аллаһны динне икенче кырыга куябыз. Байып китте икән, киресенчә Аллаһ Тәгалә шушы малны биргән өчен рәхмәтле булып күбрәк садака бирергә, күбрәк инде намазларыбызда, дугаларыбызда Аллаһка хәмд сәнәләр, шөкер итәргә тиешбез. Безнең нишәптер киресенчә. Һәм монда да күрсәтте, менә бу гыйбрәттән кыйсса алырга, нәрсә? Кем икәнен онытмаска. Кем сиңа сәламәтлек бирде, кем сиңа байлык бирде. Һәм тыйнак булырга. Карагыз, менә бу кешедән ничек тыйнак булды. Һәм Аллаһ Тәгаләнең ризалыгы ята нәрсәдә? Менә шушындый тыйнак булсаң, юмарт булсаң, сәламәтлекне кем биргәнен онытмасаң. Сәламәтлекне дә Аллаһ бирүне онытсаң, саран булсаң, мохтаҗ, ярдәм итүчеләргә ярдәм итмәсәң, мин иттем, мин хукукларың күп дип тәкъбирләнсәң, бел, Аллаһның ачуында буласың. Һәм менә уйланыйк, бүгенге көндә моңа мисаллар бик күп бит. Дусларыбыз арасында, туганнарыбыз арасында нинди операциялардан чыгалар, шулай бит, аякларга басалар, намазга басасы урынга гынах кылып яталар. Һәм онытмыйк, менә бу да күрсәтә, байлыкны да, сәламәтлекне дә Аллаһ Тәгалә бирә. Һәм онытмыйк шөкер итәргә, инкар итмик, миндәнмик. Без үзебезнең акылга таянып, гыйлемгә таянып эшләгән булабыз. Һәм кайбер атта килеп тә чыкмый. Монда да күрсәтә, нәтиҗә Аллаһтан икәнен. Нәтиҗә бит Аллаһтан, бездән түгел. Күпме эшләсәк тә, Аллаһ Тәгалә я бирә, я юк. Шуңа Аллаһ белән бәйләник, сәбәпкә ябышмыйк. Һичшиксез сәбәп кылырга, укырга да, эшләргә дә кирәк, тәҗрибә тупларга.
Әмма барыбер нәтиҗәнең ахыры кемнән тора? Аллаһтан тора. Күпме эшләгән сәбәп кылучылар бар. Теләгәнә ирешәме? Юк. Әгәр дә бездән генә торса, эштән генә, шундый торышлыкта гына бөтенебез байракат, без теләгән тормышта яшәрик. Күпме торышучылар, кайбер байларга караганда да торышучылар күбрәк, әмма алар өчен эшкә генә яла. Чөнки нәтиҗә Аллаһтан ни сәбәпле биреп бетерми. Я биреп менә шушындый тәкъбирләнербез дип, Аллаһ та бирмәскә дә мөмкин, танымас дип. Тәкъбирлек әле гади генә шуны ясаганда ул бәлки шөкр итеп, рәхмәтле булып, намазын укыр. Булды бит. Танышлар арасында да булды, безнең арада да намазга йөрие, анда Коръән ятлые, араб телләре өйрәнәе, мәчетләрдә йөрие. Гади вакытында, гади генә, кичкенә генә бер эшче сәүдәгәр булган. Һәм Аллаһ та байлык ишекләрен ачып анда зур киремнәр керә башлагач, мәчеттә дә югалды. Коръән ятлау да бетте. Изгелек кылу да кимеде. Һәм шуңа белмибез бит, теге халәте аның өчен хәерлерәк булган, чөнки ул Аллаһ белән иде. Гыйбадәттә иде, изгелектә иде. Әхәб уйладык, байлык, о, машалла байды дине. Аллаһтан бит ерагайды. Байлык, мал хәерле шул чиракта байган сайын Аллаһка якынайта икән. Байган сайын күбрәк гыйлемгә, Коръәнгә ябышабыз икән. Байган сайын күбрәк нәфил ураза намазларыбызны арттырабыз, күбрәк сәдакалар бирәбез икән, фәкыйрь мохтаҗларга ярдәм итеп. Ул вакытта байлык безнең өчен хәерле. Әгәр дә инде байган сайын Аллаһтан читләштерә икән, намазга йөрергә дә вакыт юк, мәчеткә дә вакыт юк, безнең Коръән укырга да вакыт булмый икән, әйдә ярар дип кенә әйтәбез икән. Бу байлык, маллык хәерсез безнең өчен. Юк монда хәерлек. Дәрәҗәдә байлык та Аллаһка якынайып тора тиеш. Әгәр дә аңа якынайып читләшә икән, куркырга кирәк моннан. Шуңда Аллаһ Субхаһу тәгалә безгә шушы хәдис, шушы гыйбрәтле кыссадан гыйбрәт алырга, уйланырга, шөкерле булырга, Аллаһның ниъмәтләрен инкар итмәскә, минлек белән яшәмичә, тәкъбирләнмичә, гади булып, тыйнак булып, Аллаһка гыйбадәт кылучылардан һәм юмарт булып, Аллаһ Тәгалә биргәне белән калганнар белән бүлешеп яшәргә Аллаһ Тәгалә һидаят тәүфигын бирсен. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк.